Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Аллаһ субхану ва тааля яралтты безне. Аллаһ субхану ва тааля яралтты безне әйләндереп алган табигатьне. Аллаһ субхану ва тааля яраткан җир шарны, йолдызларны. Бөтен нәрсә нәрсә без күрәбез, әлбәттә, Аллаһ субхану ва тааля яралтты бер максат белән без Аллаһка гыйбадәт кылыр өчен. Шул бер максат. Аллаһ субхану ва тааля бу дөньяда үз табиат кануннары булсынмы, тормышның, тормыш яшәүен кануннары булсынмы, яисә кеше кануннары булсынмы, аларны безгә индерде, без Аллаһка итаать итеп, алар белән яшәр өчен. Һәм шул вакытта кайчан адәм баласы Аллаһка итаать итеп яши, ул әлбәттә гармониягә ирешә. Үз гаиләсендә, тормышында, эшендә булсынмы ул. Чөнки ул белә, ни өчен ул яши. Һәм менә шул кануннар арасында Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва ланаблуаннакум бишәйин минәл хауфи вал җу'i ва нақсин минәл амвали вал анфуси вас самарат." Хакыйкатьтә ди. Хакыйкатьтә, хакыйкатьтә без сезне сынарбыз ди. Сез ул аятны беләсез. Сынарбыз нәрсә белән? Ачлык белән, мал алу белән сездән, үлем белән. Икенче яктан тормышка карасак, Аллаһ Тәгалә байлык белән дә, факирлык белән дә имтиханлый. Аяклар, куллар биреп. Ягъни бер яктан авырлык белән, икенче яктан җиңеллек белән булсынмы, ул имтихан. Чөнки Аллаһ Тәгалә бу дөньяда нәрсә тели, шуны эшли. Безгә кайбер чакта шундый сораулар бирәләр. Нишләп Аллаһ Тәгалә болай эшләде, тегеләй эшләде? Ни өчен бездә ике колак ул эшләде, өч түгел, дүрт түгел, биш түгел? Яфалуллаһу ма яша. Аллаһ субхану ва тәгалә нәрсә тели, шуны эшли. Әгәр дә ул сорауларга җавап бирмәде икән, димәк, ул җавапларда безнең өчен мөһимлек юк. Һәм менә монда да бу каннар яралтты икән, менә бу дөньяны имтихан итеп, сынау урыны яралтты икән, шулай иттереп. Димәк, шунарда хикмәт тә бар һәм файдасы да бар. Әгәр дә адәм баласы Аллаһка итаать итеп яшәсә. Һәм менә шул кануннар белән яшәгәндә, әлбәттә, авырлык булырга мөмкин, җиңеллек булырга мөмкин, шатлык килергә мөмкин, кеше күңелсезләнергә мөмкин. Һәм менә шуны онытмаска кирәк, иман китергән кеше үз анарга иңгән максаты белән яшәргә онытмаска тиеш. Менә без бит йөрибез көн саен эшкә. Гаиләдә проблема булса да, хатын белән режешсән дә, барыбер эшкә барасың иртә белән торып. Ни өчен? Чөнки син беләсең үз вазыйфаңны. Син ир кеше, син ризык табырга тиешсең. Әй, хатын белән әрләштем, бүген эшкә бармыйм дип утырмыйсың бит, барасың барыбер. Монда да бу дөньяда яшәгәндә Аллаһка карата итагать ягыннан да шулай ук. Шуңа күрә без үзебез максатларны белергә тиешбез. Әлбәттә, асыл максат үз эченә бөтен нәрсә алып тора торган, ул Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун." Адәм баласын Аллаһ Тәгалә бер нәрсә өчен яратмады, иллә мәгәр гыйбадәт кылыр өчен. Менә бу безнең максат. Ләкин, ләкин шул максатка ирешер өчен безгә нәрсә кирәк? Белем кирәк. Игътикад булсынмы ул, холкы булсынмы, хокуклар булсынмы? Ничек без ул белемне эшләргә тиеш? Безгә күрсәтте Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи сахабәләр һәм әлбәттә галимнәр безгә аңлаталар. Шуңа күрә асылда иң беренче шуны үтәр өчен, шул вазифаны үтәр өчен без белем алырга тиешбез. Аллаһ ризалыгы өчен. Әлбәттә, кемдер әйтергә мөмкин, бар бит менә э, дөньяви белем, дини белем. Әлбәттә, икесе дә мөһим, ләкин мөһимрәк дигән мәсьәлә бар. Дини белем мөһимрәк. Менә бездә әйтәләр, әйтәләр бит, өйдә татарча сөйләшсәң, бала русча өйрәнә инде ул. Менә монда да, әгәр дә балага ислам динен өйрәтсәң, ул дөньяви белемне ала инде ул, кайгырма син. Шуңа күрә бер бала шундый матур сүз әйтте. Коран хафиз. Мине ди әнием өйрәтте Коран, а инде Коран мине өйрәтте бу дөньяда яшәргә һәм белем алырга. Шуңа күрә әгәр дә без белем алып, аны тормышыбызга кертә башласак, Алла бирсә, менә шул вазифага без лаеклы булабыз. Ягъни ва ма халактул җинна вал инса лиябудун. Бер нәрсә өчен яратмаган. Менә уйлап карагыз әле, без моны ишетәбез дә, ләкин кайбер чакларда аңлап бетерә алмыйбыз. Ягъни синең кулларың, аякларың, зиһен, акыл, балаларың, менә бөтен сиңа бирелгән ниямәт бер максат, бер максат, башка юк максат. Аллаһка гыйбадәт кылу. Ул болай гына әйтелмәгән. Бу асыл максат безне бәхеткә ирештерә ахирәттә дә, бу дөньяда да, әгәр дә без аны ул максат белән яшәсәк. Һәм шунда нәрсә генә булмасын, менә безгә пункт А бар, пункт Б. Пункт А бу дөнья, пункт Б ахирәт, җәннәт иншааллаһ. Менә шул максатка ирешер өчен без барган юлда җил дә булырга мөмкин, яңгыр да булырга мөмкин, монда җылырга да мөмкинсең син. Шул вакытта торасың да, селкенәсең, дәвам итәсең юлыңны кая? Иншалла җәннәткә. Нәрсә белән? Белем белән. Белемсез булмый. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху мисал, анардан мисал алу белән, сахабалардан мисал алып, менә шуларны үзебезгә вазифа булып керсәк, тормышыбызга аның белән яшәсәк, көн саен белем алып, бераз гына булса да, көн саен уйлап, ни өчен без яралтылган, көн саен бит Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә чакыра безне уй фикере йөртергә, кем йолдызларны яратты, кем күкләрне. Гади нәрсәләр бугай, ләкин ул бит могҗиза. Без кайдан көтәбез, ниндидер могҗиза. Менә дога кылдым да, аһа, Аллаһ Тәгалә миңа акча бирде. Менә бу могҗиза. Бу могҗизамы? Яисә көн саен безнең өстебезгә болыт төшмәү могҗизамы ул? Без бит көн саен шундый могҗизалар күрәбез, аның турында уйланмыйбыз, фикерләмибез. Нәрсә генә булмасын, иртәгә сиңа әҗәтләрне гафу итсәләр дә, машина бүләк итсәләр дә, ул бит аяклар, куллар да теге шифаланса, бу бит Аллаһыдан килгән ни'мәт, әлбәттә. Аят дип әйтәбез. Ләкин көн саен без онытабыз, чыкканда аякларга басабыз. Һава сулыйбыз. Һава гына булса, әгәр дә һава сулу мөмкинчелек булмаса, сулый алмыйсың син. Ризык булса да, ризык ашый алый торган инструмент булмаса синдә, Аллаһ Тәгалә бирмәгән булса сиңа, ашый алмыйсың син. Аллаһ Тәгалә сиңа инструмент та бирде, ризыгын да бирде, һавасын да бирде, һава суларга мөмкинчелек тә бирде. Нәрсә өчен? Шул бер максат белән. Менә бу дөньяда нәрсә генә булмасын. Гаиләдә проблем булса да, эштә дә проблем булса да, авырсаң да, өйлә намаз вакыты килде, намаз бас, укы. Бу синең максатың. Нәрсә генә булмасын. Ага, үзеңә билгеләп куйдың, көн саен мин яртышар сәгать Коръән укыйм. 20 минут Коръән укыйм да, 10 минут тәфсирен укыйм. Все, көн саен шуны булдыр, алга бар. Чөнки Аллаһ Тәгалә ярата даими кыла торган изгелек. Ул кечкенә булса да. Әлбәттә, башларга җиңел. Биш тапкыр намаз укый башларга җиңел. Хиҗабны кия башларга җиңел. Коръәнне ятларга җиңел. Ләкин шуны тотырга гомер буе менә бу инде авыр. Монда ихласлык кирәк. Монда аңлау кирәк. Ни өчен син моны эшлисең? Әгәр дә синдә даими рәвештә ниятең дөрес булып, син моны мин Аллаһ ризалыгы өчен эшлим дисән, аны син булдырасың. Хатын белән дә бер яхшы холкыл күрсәтү бит тоже җиңел түгел. Бүген хатын мондый настроениесе, иртәгә мондый настроениесе. Бүген кычка, иртәгә нормаль сөйләшә, ә син даими рәвештә яхшы холкы күрсәтергә тырыш. Җиңел нәрсә түгел. Ләкин шул ук рәвештә аңларга кирәк. Иң авыр нәрсә кыямәт көнне иман китергән кешеләрнең нәрсә була? Яхшы холкы. Ул болай гына түгел. Шуңа күрә әйдәгез, кардәшләрем, нәрсә генә булмасын бу тормышта. Мал да килергә мөмкин, миллионлаган, миллиардлаган, Аллаһ кулында әлбәттә, Аллаһ ризык бирүче. Авырлык та килергә мөмкин. Бүген син машинада булырга мөмкин, иртәгә машинасыз булырга мөмкин. Бүген син өйләнгән, иртәгә бәлки аерылышкансың. Бүген бала бар, Аллаһ сакласын, авыр, ләкин бала китерергә дә мөмкин бу дөньядан. Бу тормыш кардәшләрем төрле чаклар булырга мөмкин. Ләкин шул ук вакытта нәрсә генә булмасын, онытма. Син вазыйфаң менә бу дөньяда. Ул Аллаһка гыйбадәт кылу. Әгәр дә шулай бу тормышны уздырсан, җиңәсең. Әгәр дә алай уздырмасан, Алла сакласын, бик авыр хәлдә булачаксың. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә бу тормышта үз вазыйфабызны, максатларыбызны онытмыйча яшәргә насыйп итсә иде. Оныту акылда гына түгел, йөрәктә дә, кардәшләр, максатлар булсын һәм әлбәттә безнең тормышыбызга кертелгән булсын бөтен максатларыбыз. Гаиләдә дә, хатын белән дә, балалар белән дә, эштә дә булсынмы ул, Аллаһ белән муамәләдә булсынмы, Аллаһка гыйбадәт кылуда булсынмы? Чөнки Аллаһ алдында безнең вазифаларыбыз бар. Һәм әлбәттә кешеләр алдында. Ләкин шул ук рәвештә ниятләребез Аллаһ ризалыгы өчен булырга тиеш. Субханaka Аллаһумма бихамдик, ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу иләйк.